Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 2 сентябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Көзнең 2 көне тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Бергәләп барлык. 1945 елның 2 сентября кешелек тарихында иң дәһшәтле 2 бөтен дөнья сугышы тәмамлану көне белән истәлекле. Нәкъ менә бу көнне Япониянең капитуляцияләнүе турындагы акт имзалана. 2 сентябрь Россия Федерациясы Милли гвардиясы көне. Россия император гвардиясы 1700 елда Петр I вакытында оештырыла. Ул вакытта гвардия дип иң яхшы әзерлекле хәрбиләрне атаганнар. Бүген дә Россия Милли гвардиячеләре ватаныбыз сагында җинаятьчелек һәм терроризмга каршы көрәшнең алгы чигендә торалар. Шулай ук бүген патруль пост хезмәткәрләре дә үзләренең һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Әлеге хезмәт Ичке эшләр органнары бүлекчәсе буларак 1923 елда эшли башлый. Бүгенге көндә патруль пост хезмәте шәхес куркынычсызлыгы сагында торучы, җәмәгатьчелек тәртибен тәэмин итүче, даими үсештә булган структура. Тапшыруыбызның җәйге чыгарылышларында без сезне авыл районнарда узган халкыбызның милли бәйрәме Сабан туй күренешләре белән таныштырып бардык. Милли еланыбызның да бит нинди генә юк хәзер. Театраль Сабан туй дисеңме, яшьләр өчен яңа Сабан туй булсынмы? Ә күптән түгел данлы Арча якларында беренче тапкыр әдәби Сабан туй узды. Көрәшне дә бия белән түгел, сүз белән алышканнар. Матур бәйрәмнең гүзәл мизгелләре хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина әзерләгән видеоязмада. Татар дөньясына бик күп талантлар биргән Арчада беренче тапкыр әдәби Сабан туйы узды. Тантанага республика районнарыннан, күрше республикалардан, Россия төбәкләреннән китап укырга яратучылар җыелды. Алар татар интернетын үстерү фонды оештырган әдәби марафоннарда җиңеп финалга узучылар. Бик зур әдәби Сабан туйның Арчада үтүе белән горурланам. Раил Гатауллинның барлык проектлары шушында тупланган. Анда катнашучылар, җиңүчеләр, бу гомумән Татарстан буенча гына проект түгел, бөтен Россия буенча һәм чит илләрдән дә катнаштылар. Арчалар кунакларны бик җылы каршы алды. Аларны район башлыгы Илшат Нуриев озатып йөрде. Татар, рус, крәшен, мари халыклары йортларына алып керде. Быел Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан әлеге чара аеруча әһәмиятле. Безнең татар халкында китапсыз үй, дәрәҗәсез бүлмә дигән мәкаль бар. Чыннан да, китап укымаган кешенең күңеле дәрәҗәсез бүлмә кебек караңгы булыр. Китапларны яратмаучының күңеле күбрәк укый, сафланыр, ачылыр, дөньяга карашы киңәер. Бүгенге бу әдәби марафонның мондый форматта узуы да очраклы түгелдер. Чөнки Арча үзенең милли яклы матур як. Шы марафонда унар, йөзәр кеше катнаша дип уйлыйм. Чөнки мин ул журналларны укыдым, миллион татар дигән журналда. Теге Россиябызның чит төбәкләренә хәл барып җиткән ул журнал. Бик зур эшлисезгә дә бик уңышлар телим. Әдәби марафонның махсус гимны астында әдәби Сабан туйның байрагын күтәрделәр. Аннары әдәби марафон һәм авылым гүзәллеге бәйгеләрендә җиңүчеләр бүләкләнде. 1000 ел элек Сабан туйлар булган, Сабан туйларда шигъри ярышларда, бәйгеләрдә булгандыр дип ышанасы килә. Сабан туй шуның белән дә аерыла, ул үзенең эчтәлегенә кайта. Саба районы әдәби марафонда беренче урынга лаек булды. Без Сабадан шушындый зур, матур китап сөючеләр коллективы белән килдек. Без бу марафонда җиңәбез дип башладык. Аллага шөкер, җиңдек. Чөнки безнең шушындый китап сөюче матур коллективыбыз бар артта. Инде Алла бирсә, алдагы елларда да без кубокны бирмәбез дип ышандырабыз. Чөнки Саба халкы ул укыган, укый һәм укыячак. Бүләкләү тантанасы башкалабыздан килгән җырчыларның чыгышлары белән үрелеп барды. Шигърият сөючеләрне тәбрикләргә танылган җырчылар килгән иде. Әдәби Сабан туйның төп бәйгесе әдәби көрәш башланып китте. Сайлап алынган финалистлар Сабан туй мәйданында үз осталыкларын күрсәтте. Җир йөзендә телләр бик күп. Борынгы бар, яңасы. Татар теле газиз миңа. Мин бит татар баласы.
Әдәби марафонда минем 3нче тапкыр катнашуым, Сәламәт иртә проектында мин 1нче тапкыр. Менә Сәламәт иртә катнашып китүендә бик очраклы гына булды. Шулай 21 көн дәвамында һәр иртә белән чаптык. Бу марафон миңа бик ошады, чөнки сәламәт яшәү рәвеше безнең хәзер булырга тиеш. Сабан туе булгач монда шигырь укып, җырлап кына калмадылар. Мәйданның төрле почмакларында бәйгеләр узды. Бер якта балалар капчык киеп сикерсә, икенче якта чаңгыда ярышты. Раил Гатауллинның беренче менә шушы оештырган марафоннары Татарстан китап нәшрияты белән уртак оештырылган иде. Әле дә без катнашабыз, редакторлар да, җитәкчелек тә катнашабыз, чөнки китап турында бу чарада әлбәттә Татарстан китап нәшрияты катнашырга тиеш. Менә шулай килеп чыкты ул баштан ук. Хәзер инде әлбәттә аның киңәйде, масштабы киңәйде, марафон дөньяга таралды, канатын җәйде. Мәгънәсе зурайды, халкы артты. Орчада узган әдәби сабан туенда Әлмәт шәһәреннән Сирина Мифтахова беренче урынны яулады. Бүгенге бәйрәм тамамланса да, туган телебезне саклауда, аны камилләштерүдә, рухыбызны ныгытып, сәламәт яшәү рәвешен киң җәмәгатьчелеккә танытуда зур өлеш кертүче чаралар дәвам итә. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Аның йомшак тавышы чишмә челтерәп аккан кебек җиңел агышлы. Мондай тавыш бары тик эчкерсез, саф күңелле, игелекле кешеләрдә генә була ала. Аның исеме дә бит бәхетле кол мәгънәсендә. Татар халкы аны яратып миңгыл дип дәшә. Татарлыгы ата-бабаларыбыздан килгән моңлы күңеле белән горурланучы, кабатланмас тавыш иясе. Россия Федерациясының югары профессиональ белем бирү системасының мактаулы хезмәткәре, профессор, Татарстанның халык артисты Миңгыл Галиевка 80 яшь. Мөхтәрәм юбилярыбыз бүген студиябыз кунагы. Миңгыл абый, исәнмесез, хәерле көн. Аллага шөкер, җанакаем. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Һәм инде әлбәттә Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән сезне улуг юбилеегыз белән котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә сезгә Ходаебыз сезгә әлбәттә инде саулык, сәламәтлек бирсен. Амин, шулай булсын. Миңгыл абый, менә сез һәр вакыт шундый гади, шул кадәр шат күңелле кеше, менә гел сыкланып карап торам сезгә. Без яшьләргә сездән үрнәк алырга кирәк. Менә шундый һәр вакыт шат булуның сире нәрсәдә икән? Менә син сөйләгәч, искә төште Анатолий Луповның әйткән сүзе бер вакыт характеристика язганнар да аңа үзенә укытырга бирделәр. Укыды, белмәдем, мин шундый яхшы кеше икәнмен. Миңа күрә син шундый сүзләр әйткәч инде, рәхмәт җаныкаем, чынлап та. Мин бит авыл баласы, сугыш башлангач август айында шын мәгънәсендә мен әйтәм, бу ничек булды микән соң җидавилык тудырган әнием 5нче баласы итеп, мен әйтәм, кара, бүтән әйткән булдылар инде, немец фашистлар кергәч, туганмын инде, тизрәк илне яклар өчен туган дигән уйлар инде. Менә чынлап та гомерем буе кеше арасында булырга тырыштым, ни генә булмасын. Минем дөрестән дә гомер буе хыялым шундый булды. Эх, мен әйтәм, шундый кеше булсаң иде ул. Әгәр дә син белән бер кеше очрашса, тагын күрешәсе килсен иде. Менә шундый кеше булсаң иде ул дип хыялландым. Менә шуңа күрә гомерем буе теге күңелем белән инде әниләрнең минем әниемнең сылу ул бик моңлы иде һәм мөнәҗәтләр, бәйетләр, Коръән укулар белән әйтәм бит, шушы кичкенә 2-3 яшьләрдән үк мин инде әниләрнең безнең кайгылы еллар булгач өйдә әбиләр, апалар җыелып, шушында алар кайгы уртаклашып, мөнәҗәт, бәйетләр, Коръән укыдылар. Мин анда кичкенә бала мишбашы сәндерә бар, işte авылда шулай сәндерәдән утырып, шуларны тыңлап күрәсең, шул күңелемә сеңгәндер. Шуңа күрә гомумән кеше арасында күңелем һәрбер кемгә карасам да мин әллә ничек кызык яратып карыйм мен. Чөнки ни дисәң дә иманым камил, менә сезгә дә шулайдыр. Бала туа бит, име? Бала туганнан соң күпме үсә, күңел менә монда сабый яши. Ничә яшьтә булса да, аңа ягымлылык, җылылык кирәк. Мин шушы ягымлы аваз чыгарып, кешенең күңеленә рәхәтлек бирәсем килә. Шуңа күрәдер бәлкем нормаль кеше түгел инде мин шундыйрак. Алай димәгез инде. Ләкин безгә менә сезгә карап тору шул кадәр рәхәт, Миңгыл абый. Чөнки менә шулай гел күтәренке кәефтә, менә бу бит әлбәттә менә безнең иртәбез дә шулай елмайудан башланырга тиеш бит.
бит. Менә беләсезме, бик кызык булып китте әле. Мин сезгә шалтыраткач та тапшыруга чакырып әйеме, сез әйтеп тә куйдыгыз әле, иртәдә ничек сөйләрмен икән, тавышта бит әле ачылып бетмәгән дип. Димәк, инде моның сезнең инде шундый бер тегә русча әйткәндә ритуалыгыз бар димәк, әйеме, тавышны ачу мөмкинлекләрен. Ул бөтен кешенең шулай инде, кая барган распеваться, шулай да мин иртә белән тордым. Ну бүген Фәниягә әйттем, мин алай барып калсам, 7нче артага звонок куй дип. Мин алтыда уяндым да, телефон алып киттем, мин аны уятмасын дип. Шуннан чынлап та менә бу ойлап торасың бит инде. Иртә белән торар, моң бит ул ягымлы аваз. Ул бит бөтен кешенең авазы тәэсир итә тыңлаучыга. Нинди шәп кенә сүзләр әйтергә мөмкин, шунда калып бетерергә мөмкин. Аның эчтәлеге вә туры килмәгән авазы булып чыга. Шуңа күрә мин иртә белән торганчы булса да менә бу безнең туган тел бар бит. Әйе. Туган тел. Аны төрлечә җырлыйлар инде. Туган тел, иматур дип шунлай моң җырлыйлар. Ишетелә ул миңа теге. Туган тел күрдем инде күрмеш. Нәрсәгә инде бу миңа рус телегенә ярдай. Юк. Менә Рабит Батулланың әйткәне бар. Туган тел ди ул. Батырлар шәрәләргә тиеш. Чөнки җырлап та шатлык бит. И туган тел, и матур тел, әткәмән кемнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел. Аркан менә шушы дигән вакытта урыс мол башка милләтне тыңлаганда барбер бу аваздан аңа җылылык килә. Менә шуңа күрә әлбәттә ни генә булмасын, тырышам инде. Әйе, менә телевизор каршында утыручы барлык тамашачыларыбызга да шушы сезнең шушы туган тел башкарудан җылы иңәндер дип 100% жанры бит алабыз. Миңлабый, сез бит татар халкының җыр сәнгатенә әйтеп бетергесез зур өлеш керткән шәхес. Менә сезне бит Россиянең барлык төбәкләрендә, барлык шәһәрләрендә, чит илдә шулкадәр яратып көтеп алалар. Сезне беләләр барысы да, яме? Һәм инде сезнең укучыларыгыз да хәзер шулай ук менә сез биргән белемне туплап, шулай ук инде барлык менә шу безнең Россия төбәкләрендә чыгыш ясыйлар. Менә нәрсәләр әйтер идегез? Беләсезме, теге бөтен җилләр якынлап чит илләрдә кабул итәләр дип әйбәт. Ну, әлбәттә мин күп булмасам да чит илләрдә булдым. Ул чит илләрдә булуның әһәмияте үзебезнең туган җирнең изгелеген, якынлыгын аңлау өчен икән. Болгария, Румыния, Чехословакия, Швеция, Япония, менә бу илләрдә булу, Төркия, аларда булу мин карадым да карамый тәм гаҗәеп. Әнә шунда. Минем шәкертләрем шулай Аллага шөкер. Ничек дип әйтим мин шәкертләрем, мин бит 38 ел музыка факультетында эшләдем. Һәм димәк минем шәкертләрем Россия буенча 500-1000 җитәргә тиеш инде. Шун әле бит аннан башка да. Аннан соң инде минем шәкертләрем арасында бөтен Россиядә мәктәпләрдә музыка дәресләре булыша күп. Шулар арасынан инде әйне кайберләре сәхнәгә чыктылар. Мин әйтәм, бер дә алар укытучы булып китмәде, сәхнәгә чыктылар дисәң, нитмим, горурланам. Чөнки укытучы, педагог булган кеше сәхнәгә чыкты икән, ул класстагы кеше белән генә түгел, җыелган халыкка үзенең ягымлы авазы белән мөмкинлек бирә. Инде ул менә минем Айдар Галимов инде башканы Татарстанның халык артисына түгел, депутат та бит ул. Димәк, инде аның тәэсире югары дигән сүз кирәкле дип. Аннан менә Рәсим Низамов булсын, Рөстәм Закиров булсын, аннан ниләр менә Закир Шахбан минем яхшы укучым, инде халык артисты булырга лаеклы. Аларның барысына санап Рөстәм Гилфанов, әйме, аннан минем Илнур Гани баянчыда җырчыда, аннан соң инде минем менә прямо күңелдә калган әле минем Мордовиядан килгән Римзил Вәлиев алып килде миңа, аны менә тыңлатырга алып килде дә, Альбина Кармышева тыңлады, мин Алишта утырдым, шунда балалар белән эшләп, аны тыңладым да, кара мен әйтәм, шулай дәрс үткәрдем, аңа ошады, мин музыка факультетына, давай кер дидем. Тырышты, шун ул гитарист ул. Гитарист фортепиано белән түгел, бит экзамен фортепианода бирергә кирәк. И шуннан беренчесен көчкә ул әйтә, мин кулабым миңа декан әйтте, икенчесенә килмәсәң, мин әйтә, экзаменны алдылар да, юк, бар, мин әйтәм, бар, хәзер нигә сольфеджиога бар, аннан соң алды. Әйбәт булды, мин аннан килде, җырдан бар, мин әйм җырга бар. Сез этәргеч булдыгыз димәк, әйме? Мин кулабым бер бабылса биш буладыр, бар, мидән диктантны шулай итеп җылай керде.
һәм кызыл диплом белән бетерде. Аннан соң кайтып Мордовияның баш каласында 3 сәгатьлек концерт биреп, бөтен халыкны шаккаттырды, мен дә чакырдым, бергә җырладык белән. Менә шундый укучыларым минем. Аннан соң беләсезме, ничек ни дисәң дә, хәзер көндә без музыка факультеты бар бит. Безнең Татарстанда музыка факультеты Россиядагы пет институтлар арасында иң беренчеләрдән бул музыка факультеты булды. Һәм аның өчен махсус бина төзелде. Кызганычка каршы, менә бу ни белән университет белән кушкач, кемгәдер кирәге чыкмаганмы шунда нәрсәдер менә дигән кирәкле музыка сәнгате бит ул рухи тәрбия өлкәсендә һич нинди чагыштырып бетерә алмаслык тәрбия үзәге. Чөнки менә бу халыкчанлык дисеңме, ягымлы аваз белән өйрәтү ул бик гаҗәп әйбер. Шуңа күрә инде хәзер бөтенләй музыка юк дәрәҗәсендә культурология университеты анда, әмма ул теге нидә филология институтында бара уланда. Әмма ләкин мин уйлыйм, мин әйтәм, шушы музыка факультетын кыскартып бетерә башлагач, бер 10 еллардан соң моны ябарга рөхсәт биргән һәм шуны яклаган кешеләрне гаепләрен эзләрләр дип уйладым мин. Иманым кән, мин моны чынлап әйтәм. Чөнки музыка белән тәрбияләү ул гаҗәп әйбер. Һәм менә инде бүгенге көндә дә мин алга элемтәдә. Шунысын да әйтергә кирәк, менә ул укучыларыгыз сезнең кайларда гына булсалар да, кайда гына чыгыш ясамасыннар, алар һәр вакыт сезгә зур рәхмәт әйтәләр һәм мин аларга горурланып әйтә алалар. Минем укытучым Миңгол Галиев иде дип. Менә монысын инде без ышандырып әйтә алабыз. Чөнки бу мәсьәлә буенча тавышны көйләү мәсьәләсендә минем үземнең методикам турында нәрсә өчен дисәгез, мин инде укырга, Казанга укырга килгәч тә, укырга килгәндә минем нинди бала бу күзаллы китергә дәлсез. Мин авыл баласы бит. Әмма кичкенәдән җырлап үстем, менә шуның мөнәҗәтләрен ишетеп үстем мин. Һәм хәтерлим, 3нче класста аналар түгел, аналар җыелышы иде ул. 3нче класста кинәт миңа җырларга кирәк. Җырладым мин, беләсезме? Каян ишеткәнемдер белмим, кайсы шуны күрәсезме? Аналар утыралар, мин җырлыйм. Ачуланмадым икән, үпкәләмәдем икән, уйнап әйткән сүзләремә Зәйтүнәкәй, Зәйтүнәкәй, яхшырлыгым хәтере калмады. Күзәле 3нче класс малай шуны җырлап утыра. Карыйм, әниләрнең күзләреннән яшь тама. Чөнки бу авыр еллар иде. Шуңа гомерем буе шушы юнәлештә тырыштым, үземнең белгәнемне кабатларга, эшләргә, кешеләргә үзем белгәнемне, авазны, ягымлы авазны бирергә. Һәм бу, беләсезме, Габдулла Тукай, бик Тукайыбыз 26 ел, 27 яшендә. Шушы гомер эчендә бөтен дөньяга танылып, ул бит бөтен дөнья халкының уртак улы булган. Ни өчен дисәң, туган телне кайча тәрҗемә итсәң дә, әткәмәнгән теле, нинди телгә, родной язык, святой язык, отца и матери язык дип әйткән икән. Димәк, шушы бөтен милләтләрнең телләрен, үзләренең туган телләрен саклауганың әһәмияте турында шушы әйтә. Үзенең туган телен белгән кеше шуны белә. Үзенең милләтен хөрмәт иткән кеше бүтән хөрмәт итә. Үзенең анасын хөрмәт итмәгән кеше бүтән милләтне, бүтән кешене хөрмәт итә алмый дигән кебек. Чөнки бу мәсьәлә татар теле турында сүз чыккач, гимназиядә, балалар гимназия түгел, безнең балалар укыганда, анда динник язып җибәрделәр дә, шулай менә татар телен аларга укытучы карашты, мин дә шулай дип әйттем. Үзенең ана телен белергә тиеш бала, үзенең ана телен хөрмәт итмәгән бала ничек башка телләрне хөрмәт итәргә мөмкин дип. Шуңа күрә менә бу уйлар белән караганда музыка факультеты булырга тиеш һәм Тукай теләгәнчә, беләсезме, Тукай ул бит безнең сәнгать турында, әдәбият турында бөтен темаларга, тәрбия турында, халык турында бөтен темаларга булсын. Габдулла Тукай ничек җитешкән, ничек эшләгән ул. Шак катарлык, һәм инде аның сүзе бар бит менә. Нәрсәсен мин нигез итеп алдым үземнең юнәлешемдә. Кара, бер кичәдә бер шәкерт шундый ягымлы, матур итеп җырлады, авызын калын кәгазь канлыгын ачып дип. Шушыннан шушы сүзе минем күңелемә тиде. Аннан әйткән сүзе бар тагын. Әгәр дә менә татар белән шулай җырлар бит, безнең зур ачып җырлау юк. Һәм ул әйтә инде, әгәр дә мин бер ишетмәгән булып, карап торсам, татарның җырларын күрсәм ди, мин аны кызы-кызы сөйләшә дип уйлар идем ди. Урысның җырларын күрсәм, аның зур авызын зур ачуына карап җырлый икән бу дип уйларым ди. Шушыннан соң мин туктамый әйтәм, ничек була микән бу? Ничек була микән?
Ни дип, ошо мусфакта укыткан вакытта 50 елдан артык дәвамында, чөнки мин башта укыганда бит инде авырлыклар булды, гардеробта, карашилләрдә, бакчада эшләдем, инде менә 4нче курстан шушы ук дворецта Татарстан Униала исемле культура сараенда миңа вокал бирделәр, хор бирделәр. Шушында эшли мин анда халык театрында уйнадым. Шушы халык театрында Касым Шамил белән әле теге спектакльдә уйнадым. Теге инде Аннан соң Делюс Ильясов анда җитәкле шушыларда безнең тәрбиядә булдым мин. Шушында эшләп, шушында миңа кем килә безнең алдым, миңа кеше кирәк. Кем җырлый белмәгән тавышым ансында алдым, шуңа миңа кеше кирәк, сонда кирәк. Шушыларны өйрәтә. Үземнең методикам туды. Сөйләшү рәвешендә, Тукай теләгәнчә. Менә мин шуны әйтәм менә. Мин әйтәм карагыз әле. Менә карагыз. Мин бөтен телевизорны карап торучыларга әйтәләм. Чөнки мин әйтәм бит. Менә без әйтәбез инде. Теге кая барсаң да җырларга өйрәткәндә бөтен җирдә А, О, У, И, Ә, А дип бөтен җирдә артикуляция белән өйрәтәләр. Туктамый булай әйтсәк, елмайдык. Менә карагыз әле. Мин әйтәм. Мин авызны ачмыйм. Без авыз белән сулап торып. И, А, И, А, И, О, И, О, И, Ә, И, Ә, кара тегене әттеккәйләр. Карагыз әле. Шулаймыни? И, җаныкаем, рәхмәт инде. Рәхмәт сезгә телевизор карап утырганыгызга. Кайчан сезгә мондый сүзләр әйтер идем әле мин. Аңладыгызмы? Менә шушы уйлаган вакытта, бөтен җирдә итальян җыр сәнгате бар. Итальян җыр сәнгате алар сулышка уйлы белән ашалар, шундый эшләр белән шөгыльләнәләр. Беләсезме? Шуннан Даргомырска белән Глинка әйткәннәр, без сукырларча итальянны кабатларга кирәкми. Чөнки алар колоратул белән ярыша. Русларныкы алар безнең үзебезнең традициялар белән кабул итеп без аны ди. Шушыннан соң менә әйдә без шуйсан җырлый. Ну алар райтуларны ашуларны итләп бөтенсе шуннан алганнар. Тавыр каты итеп тавыш бирелгән алганнар. Әмма ләкин менә артикуляциягә игътибар итмәгәннәр. Сезнең методикагыз. Менә шушыннан соң карадым. Шушыннан соң инде мин әйтәм, менә шушылай дип, һәр укучыларым шуңа өйрәтәм икән. Чөнки Япониядә чыгыш ясадым мин. Рәшит Мустафа, Рәшит Кәлим, 3 кеше барып, 2 зур концерт бирдек без анда. Зур, күренекле залларда. Шунда халык җырларын җырлый. Шушында миңа сорау бирделәр. Русча. У вас как получается? Вы вроде рот не открываете, извиняйте, голос летит тип. Тем более анда микрофон зур залда был. Вот. И шуна, мин шуннан Тукай сказать, у нашего народа традиция такова, чтобы передать искренние чувства, не главное широко открыть рот дидем. Менә бу әйбер чынлап та мин хаклыйм. Бүгенге көндә шуны эшлим. Әмма ләкин безнең бөтен консерватория булсын, музыка училищеләр булсын, һәм кружоклар булсын, бөтенесендә эшлиләр шушы рус вокал мәктәбен үткәннәр. Мин аларны гаепләмим. Алар шулай тиеш, шулай өйрәнгәннәр алар. Һәм минем бу методиканы кабул итмиләр. Чөнки җүләр дип әйтә. Шуңа күрә. Шуңа күрә мин әйтәм. Менә без бит шулай күтәренке рухта башладык. Тапшыруыбызны һәм инде әлбәттә тапшыруыбыз азагында сездән искиткеч бер матур җырда ишетәсебез килә. Беләсезме? Менә мин сезгә әйттем бит инде. Безнең халык җырлары бар, эстрада җырлары бар. Һәм ниләр бите алар. Шушыннан караган вакытта әйтәм, менә мин сезгә кабат әйтеп үтәсем килә. Опера ариясын җырлаганда җырлау түгел. Мин шушы эшче операсына Нигъмәт ариясын сезгә шуны әйтеп үтәсем килә. Ташлар ватып, таулар актарганда, сез булырсыз минем күңелемдә. Эштән арып, яллар иткән чакта, сез булырсыз минем телемдә. Кай диңгезгә барып төшә икән, ашыгып аккан агым су. Рәхәт иде бергә булган чаклар, аерылышу бигрәк яман су. Менә шушы юнәлештә эшлим.
Аллаға шүкір, Аллаға берсем менің шәкіртлерім шулай телим. Бүгінгі күнде Тәуфиқ Айди менің фикірдәшім, ғажайып татар халқы үшін бүтін ғұмырын бағышлаған Тәуфиқ Айди исемендәге тәрбияви халыкара сәнгать үзәге ачылуына әзерләдем. Ул безнең хәзер милләт йортында әзерләнде. Рәхмәт чакырганыгызга. Бик зур рәхмәт, Миңлабый, менә шулай матур итеп безнең студиябызга килеп, безнең барыбызга да күтәренке кәеф бүләк иткәнегез өчен. Алга таба да очрашулар насыйп булсын сезнең белән. Амин. 80 яшь тутырдым бит инде, рәхәтләнеп яшим мин хәзер. Шулай булсын, амин, амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.